Сәлемсіз эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, Алгатаба койбір темалар турында. Намазларга һәм вәгазьләргә 10-15 минутка кадәр вакыт бирергә. Мәчетләрдә җомга намазлары кыскарачак. Бу ни белән бәйле? Кыйммәтле газ шәһәрдәшләр квитанциядәге суммага риза түгел. Арараттан баш тарттылар. Бинаның алдагы тормышы нинди? Татарстанда яшәүче 43 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын бер яңа очрагы теркәлде. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 20 октябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 7899 очрагы теркәлде. Аларның 6756-сы терелгән, 15-е узган тәүлектә. Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Самигуллин имамнарга җомга намазлары вакытын кыскартырга кушты. Намазларга һәм вәгазьләргә хәзер 10-15 минутка кадәр вакыт биреләчәк. Камил хәзрәт Самигуллин фикеренчә, бу кешеләргә үзен һәм якыннарын коронавирус йоктырудан сакларга мөмкинлек бирәчәк. Шулай ук ул мәчетләргә, битлекләрдә һәм шәхси намазлыклар белән йөрергә кирәклеген искәртте. 65 яшьтән өлкәнрәкләр һәм иммунитеты нык булмаганнарга намазларны вакытлыча өйләрендә уку яхшырак дип белдерде. Мөфти хәзрәтнең тәкъдиме белән җомга намазларын бераз кыскарту өчен килгән намазлар җомга көннәрендә соңрак бара. Бер сәгатькә якын 40 минут, 45 минут җомга намазлары инде 10-15 минутка кадәр калдырырга дип, һәм инде кешеләрне мәчеттә мөмкин кадәр әзрәк калдырырга. Инде кемнәрдер шир саклану йөзеннән инде китәселәре килә икән, алар инде шушы җомга намазын укыганнан соң җомганың фарызын укыганнан сөннәтләрне, дугаларына, Коръәннәренә калмыйча инде киталалар. Һава торышы бозылган очракта шыкланырга урын, чүп-чар өчен чүп савытлары юк. Чаллы ТВның кайнар элемтәсенә Юхиди идарәсе янында тукталыш павильоны булмау турында шикаятләр килде. Кайберәүләр бирдә трамвай тукталышы бар икәнен белмиде. Безнең төшерү төркеме әлегә урынга чыкты. Ну, конечно, надо. Раз здесь остановка, останавливаются трамваи, надо сделать, чтобы благоустроить место, территорию-то. И это будочки поставить. Ике якка да барлык шәһәрне ураучы 6 һәм 8 маршрутлар йөри. Төшерү барышында безгә берничә тапкыр килеп, трамвайлар кайда туктала дигән сорау белән мөрәҗәгать иттеләр. Павильон булмау пассажирларда гына түгел, трамвай йөртүчеләрдә дә уңайсызлыклар тудыра. И бывает то, что люди там стоят, не зная, где остановка. Ну, конечно, неудобство, это все неудобство. Слишком много переездов, тоже неудобство. То, что близко к трамваю находится, тоже неудобство. Аяз көннәрдә тукталыш павильоны булмау кискен проблема тудырмый. Ә менә яңгыр, көчле җил яки кар ява башласа, кешеләргә ышыкланырга урын юк. Господи, будку что ли трудно поставить? Под дождем, под снегом люди тут должны как-то стоять. Для людей остановки нету, благоустройства никакого нету. Во время дождя и снега людям негде укрыться. Я думаю, надо здесь сделать остановочный хороший павильон. Биредә тукталыш мәйданчыгы төзү планлаштырыламы дигән сорау белән без шәһәр башкарма комитетына мөрәҗәгать иттек. Мәгълүмат сәясәте һәм җәмәгатьчелек белән элемтә идарәсе башлыгы хәбәр иткәнчә, тукталыш эш планына кертелгән һәм финанслар бүленүгә карап әлеге мәсьәлә хәл ителәчәк. Елена Кириллова, Руслан Бикмөхәммәтов, Ленар Султанов, Яңалыклар. Ни өчен газ кыйммәтләнде? Шундый сорау белән Чаллы ТВның кайнар элемтәсенә Малининнар гаиләсе мөрәҗәгать итте. Пенсионерларның сүзләренчә, алар икәү генә яши, квитанциядә күрсәтелгән сумма бар кешене дә шаккатыра ала. Урынга безнең төшерү төркеме чыкты. Владимир Малинин пенсионер. 3-нче төркем инвалид хатыны Людмила Николаевна белән инде күп еллар бергә яшиләр. Бөтен акча дәвалануга һәм торакка китә дип уртаклаша ират. Тик бурычлары бер кайчанда булмаган. Әмма газ белән тәэмин итү квитанциясендә 453 сумлык сумманы күреп, алар шаккаткан. Гадәттә бу хезмәт өчен гаилә счетчик буенча аена уртача 80-100 сум түләгән. Чаллылар мондый сумманың каян җыелуын аңлап бетерми. Раньше мы мало платили. Вот газосчетчик стоит по счетчику. А в этот раз нас сняли очень большую сумму. Пенсия у нас маленькая. Мы вот вдвоем живем здесь. И еще это платить надо.
Ни үшін Малининнар фатирында шундай кыйммәтле газ хәлгә ошаклы кертер өчен без шолы газның эксплуатация җитештерү идарәсенә мөрәҗәгать иттек. Әмма хезмәткәрләр бу хәлгә аңлатма бирүдән баш тарттылар. Бу мәсьәлә абонент белән шәхси рәвештә хәл ителүен аңлаттылар. Соңыннан шолы газ хезмәткәрләре безгә әлеге мәсьәләне ачыклауларын хәбәр итте. Зур сумманың сәбәбе әлеге гаиләнең счетчик мәгълүматларын дөрес бирмәвендә булган. Хәзер аларга яңадан исап-хисап ясаганнар һәм түләү суммасы якынча 100 сумны тәшкил итә. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шолда Арарат ресторан комплексы бинасын сатуда ұтқан эшмәкәр сату алу килешүен төзүдән баш тарткан. Хәзер күчемсез миллек кабат сатуга куелачак. Исегезгә төшерәбез, беренче тапкыр аны сату узган елның ноябрендә узган иде. 2014 елда Араратны банкрот дип таныдылар. 2019 елның сентябрь ахырында бирдә фаҗига да булган иде. 3 яшүсмер янгын баскычы буенча бинага тәрәзә аша үтеп кергән. Малайларның берсе андагы иске матраслар ут төрткән. Көчле янгын вакытында бинада аларның икесе генә чыгарга өлгерә. Өченче укучы аңын югалта һәм тереләй яна. Шолда WorldSkills Russia еш профессионаллар төбәк чемпионатының муниципаль этабы уза. Катнашу өчен 50дән артык кеше гариза биргән. Мәктәп укучылары һәм студентлар 15 юнәлеш буенча ярышалар. Алар арасында мобиль робототехника, ресторан сервисы, медицина һәм социаль хезмәт күрсәтү, башлангыч сыйныфларда белем бирү, икмәк пешерү, эшмәкәрлек, туризм һәм башкалар. Безнең төшерү төркеме электротехника белгечлеге буенча ярышларда булып кайтты. Бүген шәһәрнең 9 белем бирү учреждениесеннән укучылар 77-нче гимназияга электроника белгечлеге буенча конкурсның муниципаль этабында үз осталыкларын күрсәтү өчен җыелды. Укучылар башта теоретик сорауларга җавап бирделәр, аннары практикага керештеләр. Аларның бурычы төсләрне үзгәртә торган хамелеон схемасын төзү. Биремне үтә вакыты 2 сәгать. Мы проходили это немного, но сложновато. Самое сложное, как паять. Электроника белгечлеге буенча бәйгедә катнашучыларның күбесе киләсе елда Казанга бара алачак. Бары Рамил Минхажев кына шәһәрдән якларга әзер. Ул балачактан электроника белән мавыга һәм инде Junior Skills классында региональ чемпионатта катнашкан. В этом году планирую участвовать на WorldSkills, защищать честь города на республиканском этапе. С каждым годом задания и критерии оценивания все строже и строже становятся. Но меня это не пугает, я также планирую продолжать заниматься этим делом. Муниципаль этап 13 октябрьдән 23 октябрьгә кадәр уза. Анда үзләрен шәһәр дәрәҗәсендә иң яхшысы итеп күрсәтәчәк катнашучылар барачак. Школьники из 28 образовательных организаций, их 90 человек, будут принимать участие на соревнованиях по 15 компетенциям. Определены центры компетенции. Ими являются средние специальные учебные образования, учреждения дополнительного образования, также те школы, у которых уже есть опыт организации и участия в региональных чемпионатах WorldSkills. Шуны билгеләп үтәргә кирәк, узган ел WorldSkills ярышларында Чаллының иң яшь профессионаллары 14 медаль яулады. Елена Кириллова, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. 31 октября. Концертный зал Сары Садыковой. Ирина Круг с программой «Ты сердце и душа» не оставит тебя равнодушным. В санатории Шифалас и Ижминводы реализуется программа восстановительной терапии «Свободное дыхание» для пациентов, перенесших коронавирусную инфекцию. Подробная информация на сайте ижмин.рф. Аттестованная и аккредитованная лаборатория ООО «АП Надежность» проводит неразрушающий контроль сварных соединений радиографическим, ультразвуковым, магнитным, капиллярным методами, а также испытание прочности бетона. Телефон 70 76 20. Сезонная распродажа пряжи. 100 рублей за упаковку. Травка, шерсть, акрил. База Заречья, 9-й склад.